Җирлегебезне электр энергиясе белән өзлексез тәэмин итү Мөслим электр челтәрләре карамагында. Быел ремонт эшләре дә шактый булды. Яңарыш һәм аэропорт микрорайоннарында яңа линиялар сузылды. Яңа абонентлар өчен барлыгы 6 километр озынлыкта яңа линия булдырылды. Быел зур объем эшләр эшләнмәсе дә, байтак кына эшләр техприсоединение буенча эшләнелде. Мәлләтамак, Варашбаш, Каенсаз авылларында ремонт эшләре эшләнде. 400 вольт линияларда, шулай ук 10 киловольт линияларда Наратасты Мәлләтамак авылларына баратан линиялар эшләнде һәм Михайловка линияларда капремонт эшләре эшләнде. Абонентлар саны да елдан-ел арта бара. Бүгенге көндә 8050 физик затта, 8340, 350 юридик затта 1174 счетчик исәпләнә. Җирлегебездә 303 КТП эшли. Шуларның 4-се быел төзелгән. План буенча инде онлайн счетчиклар 922 штук куеларга каралган. Без алыштырабыз инде аларны. Быел сорауга чыккандарын, җитмәгәннәренә инде быел поверка үткәрелде. Безнең хезмәтебез инде бик күп җаваплылыкта инде. Ут булмаса, телевизорларда эшләмәй, бернинди мөмкинлек булмаячак. Районда төрле вакытлар була, төнлә дә эшләп китә, авариялар булган очракта инде. Коллектив бик тату эшли, бер-беребезне аңлашып, алай барыбыз да тәртип белән эшлибез. Үзебезнең эшне җиренә җиткереп башкарабыз. Быел энергетиклар яңа һөнәрдә үзләштергәннәр. Ремонт эшләре башкарганда электриклар 10 киловатт линияларны сүндермичә генә эшли башлаганнар. Моның өчен алар Зәй шәһәрендә махсус укулар үткән. Энергетиклар тәүлек дәвамында кизү тора. Бу бик җаваплы пост. Яшәешебезне утсыз күз алдына да китереп булмый бит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.